Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Allah'ın rahmeti bilen indi Ramazan ayı da yakınlaştı. Hem Ramazan ayına kirerge indi bir neçe gene gün kalıp bara. Hem biz şuna göre de indi Ramazan ayına hem uraza hükümlerine kagılışlı bulan kaybır ilmi meselelerini kabatlap getirbiz. Çünkü bu ilimni kabatlaw bilgen bulsak da, bilmegen bulsak da ul bizge fayda getire. Hem bana delil itip Allah Teala'nın sözlerini getiresim ki Allah Teala Kur'an'da ayta فَذَكِّرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ de. İslerine düşürdü. Çünkü de mümin Müslümanlarının islerine düşürdü, kabatlawdı, alarga fayda getiredi. Yani koramna bu bilgen ilimni de kabatlap turu, ul bizge fayda getire. Çünkü biz bitinde kişiler unutuluşan zat, bilgenlerini de kaybıra unutup jiberemiz. Yaki gafillikке kitemiz bitinde. Şuna göre de bu ilimlerini her vakitte de kabatlap iske düşürüp getirge gerekinde. Şuna göre bu dersleri biz başlarız Ramazan dersleri dibinde. Hem birinci bugün dersimiz bu Ramazan ayına kagılışlı. Biz niçe gitip Ramazan ayını karşı alarga tiyişbiz, hem niçe gitip ona әзерләнергә tiyişbiz. Şunun hakta biz сөйләшербез. Иң беренче инде biz şuшы ayını килеп җитү белән инде şuшы санаулы гына көннәр калгач biz шатланырга тиешбез. Şuшы көннәр җитү белән, Рамазан ае якынлашуы белән киресенчә инде кайгыру, курку булырга тиеш түгел. Тагын җитте инде, тагын ач торасы була инде дип. Чөнки мөселман кешесе шундый Аллаһ Тәала безгә зур форсат биргәндә, без шатланып, Аллаһка рәхмәтләребезне белдереп каршы алырга тиешбез. Чөнки бу бер әҗер савап туплый торган сезон, вакыт, бер мизгел. Без инде беләбез менә күпме кардәшләребез барзах тормышына, Аллаһ хузурына күчте бит инде. Аллаһ Тәала безгә тагын гомер биреп, тагын безгә шушы Рамазан аена инде каршы алырга Аллаһ Тәала насыйп әйләсен иде инде. Һәм әгәр дә без ирешеп, тулысынча Аллаһ Тәала риза булган уразалар тотып чыгабыз икән, бу тагын бер гөнаһларыбыздан арынып, анадан тутылган бала кебек чистарынып чыгуга бер мөмкинчелек булачак инде. Күрә иң беренче бездә шатлану хисләре булырга тиеш. Һәм бу шатлану хисе инде Аллаһка шөкер итеп, тиешенчә гыйбадәтләр кылып үткәрүдә булырга тиеш инде. Иң беренче без әзерләнергә тиешбез. Шу шатлану белән Аллаһка рәхмәтебезне белдереп һәм дуа кылып инде Раббым биралар шушы шатлыклы көннәргә безне ирештерсәң иде дип, һәм тиешенчә инде изге гамәлләр кылып, гыйбадәтләр кылып үткәрергә язсыны дип шатланып һәм дуа кылырга тиешбез инде. Һәм икенче мөһим бер мәсьәлә, без тәүбәгә килергә тиешбез. Үткән Рамазан белән бу Рамазан арасында булган гөнаһларыбыздан Аллаһ Тәала гафу истигъфарлар сорарга тиешбез. Чөнки без адәм балалары хаталанучан, гөнаһ кылучан һәм инде кайбер атта инде зур гөнаһларга да төшәбез инде. Без беләбез, зур гөнаһлар алар кичек гөнаһларга караганда куркынычрак. Чөнки зур гөнаһларга Аллаһ Тәала җәһәннәм белән куркытты, ләгънәт белән куркытты, җәннәткә кирмәс диде. Һәм ничек аерабыз менә бу зур гөнаһлар белән кичек гөнаһны инде? Әгәр дә аятта, хадистә инде менә шушы Аллаһ Тәала ләгънәт булсын анда шундый кешегә Аллаһ Тәала җәннәткә кирмәс ди, мәсәлән, туганлык җепләрен үзгән кешегә дип, менә Аллаһ Тәала ләгънәт белән җәннәткә кирмәс, яки киресенчә җәһәннәм аның урынында булыр дип, яки анда аят килә име, кем анда риба ашый, риба ала, Аллаһ белән аның Расулы белән сугыш игълан итә дип, шундый куркыту сүзләре килә икән, бу инде күрсәтә зур гөнаһ икәнен инде. Һәм менә бу зур гөнаһлар инде кеше гөнаһтан нәрсәсе белән аерылып тора. Әгәр дә кеше шушы гөнаһны кыла икән, ул тәүбә кылырга тиеш. Аллаһтан гафу сорап инде шушы гөнаһны инде калдырырга, туктарга тиеш. Һәм без инде аның шартларын, аның турында әле сөйләшеп китербез.
Шуңа күрә без аңларга тиешбез. Һәм без инде бу мәсьәләләр турында инде алдагы дәресләрдә сөйләшкән идек. Зур гөнаһлар дәресләрендә инде. Шуңа күрә инде мусульман кешесе менә бу гөнаһларны белергә тиеш, өйрәнергә тиеш. Гомерендә бер тапкыр булса да шушы зур гөнаһлар турында инде китап яки ваазлар тыңлап чыгарга тиеш. Әгәр дә ул аны белмәсә, ул аңа инде төшәргә мөмкин, шушы гөнаһны эшләргә мөмкин, һәм Аллаһның инде газабына дучар булырга мөмкин. Шуңа күрә ул аларны белеп, тәүбәгә килеп, Аллаһ Тәгалә гафу истигъфар сорап инде аны калдырырга тиеш инде. Һәм бернинди идеаль бар яктан да килгән кеше юк. Һәрбер кеше инде хаталы. Ул кайчан булса да, ничек булса да, бербер нидер гөнаһ эшли яки гөнаһ эшләргә мәҗбүр була. Һәм күрә мин гөнаһсыз дип әйтү, ул инде үзе гөнаһ. Яки гөнаһсыз фәрештәдәй кеше берничек була алмый бу җир йөзендә. Һәрбер кеше хаталана. Һәм моңа дәлил дә бар. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Тирмизи ибн Маҗа җентында килә торган сахих хәдистә инде, куллу бани адам хаттаун ва хайрул хаттаин ат-тawwabun. Һәрбер адәм баласы ди, нәрсә ди, хаталы ди, ялгышучан ди. Әмма ди, шушы ялгышучан хаталы кешеләрнең ди иң хәерлесе ди, ул тәүбә кылучы ди. Тәүбә кылучы ди. Менә бу безнең икенче мәсьәлә, Рамазан аеның инде каршы алуга әзерлеге безнең инде. Без тәүбәгә килергә һәм Аллаһ Тәгалә гафу истигъфарлар сорарга тиешбез. Шушы Рамазанга хәтлек кылган гөнаһларыбыз турында инде. Моны инде һәр кеше үзе белә. Инде гөнаһ кылганын инде. Күрә үзенә анализ ясап, үзенә хисап кылып инде ул тәүбәгә килергә кирәк. Тәүбәгә ничек килергә тиеш? Без аны кабатлап китербез инде, күп сөйләсәк тә дәресләрдә инде, чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, искә төшерү инде файдага ди. Иң беренче инде кеше ихластан тәүбә кылырга тиеш. Менә ул гөнаһны, шушы зур гөнаһларны инде ихластан Аллаһ ризалыгы өчен генә калдырырга тиеш. Чөнки бит тәүбәне, гөнаһны калдырып була бүтән башка сәбәпләр аркасында да. Сәламәтлек өчен яки әти-әни сүзен тыңлап, күршеләр сүзен тыңлап, дуслар сүзен тыңлап. Ләкин без гөнаһны инде нидер бузык әшәке эшләрне Аллаһ ризалыгы өчен генә калдырырга тиешбез. Мәсәлән, без беләбез, рибага, процентка акча алу ул харам зур гөнаһлардан булып тора инде. Һәм кеше аңлата сиңа хөкемен. Син рибага аласың икән, экономик яктан ул сиңа инде файдалы түгел, чөнки аның процентлары күбәя елдан-ел инде. Анда инде төрле форс-мажорный ситуациялар чыкса инде, син аны түли алмаска мөмкин, шуның белән гаиләңә, туганнарыңа авырлык тудырасың дип аңлата да, һәм син бу гөнаһны калдырасың, түләп бетерәсең дә, бүтән инде кредитлар, ипотекалар бер нәрсә дә алмыйсың. Син гөнаһнан бит туктадың, син кылмыйсың. Әмма ләкин бу син тәүбә кылудан китми. Ни өчен? Син монда ихласлык күрсәтмәдең. Син монда калдырдың шушы дустың, якыннарның киңәше белән генә. Үзеңә инде теге икътисади яктан файда күреп кенә. Әмма ләкин син калдырырга тиешсең шушы гөнаһны Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтте, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям сөннәтендә, хәдисләрендә аңлатты шушы гөнаһның хөкеме турында. Шуңа күрә Аллаһ Раббым миннән риза булсын, аның әмерләрен үтәп, тыйганнарыннан тыелып, бу гөнаһны калдырам дип ихластан калдырырга тиешсең. Шул вакытта гына безнең тәүбәнең беренче шарты үтәлгән була. Ул ихласлык. Безнең ни генә гөнаһ булмасын, ул рибама, хәмер эчеме, туганлык җепләрен үземе, кеше рәнҗетүме, анда зина кылума, караклыкмы, һәм башка гөнаһларны без калдырырга тиешбез Аллаһ ризалыгы өчен. Кеше әйтеп кенә, сәламәтлекне саклап кына түгел, гомумән Аллаһка буйсынам дип. Бу иң беренче шарт. Икенче шарт, без үкенергә тиешбез бик каты. Нишләп шушы гөнаһны кылдым соң мин? Нишләп туктамадым соң мин дип безнең күңелебез сыкрарга тиеш. Күңелебездә менә шушындый инде борчу булырга тиеш.
Бу икенче төп шартлардан булып тора. Без аны һәр вакытта да инде уйлап, фикерләп үкенергә тиешбез, Аллаһ Тәгаләдән инде гафу сорарга тиешбез. Һәм өченчедән без бу гөнаһны инде туктарга, калдырырга тиешбез. Кеше анда хәмер эчеп йөрде икән, зина кылып йөрде икән, бу гөнаһтан инде туктарга, калдырырга тиеш. Калдыру. Әгәр дә гөнаһны тәүбә кыла да тагын эшли икән, тәүбә кыладан тагын эшли икән инде, бу шушы шартны үтәмәгән була. Чөнки тәүбәнең шарты ул калдыру гөнаһны. Без туктарга тиешбез. Һәм әле шуңа өстәлә 4нче шарт туктау гына җитми, без инде үзебезгә төпле карар чыгарырга тиешбез, бүтән бу гөнаһка кайтмыйм дип. Русча әйтсәк, безнең твердый убежденность булырга тиеш, бу гөнаһка кайтмаска инде. Әгәр дә инде мөмкинчелек булса, тагы эшлим әле бу эшне дип, анда берәр матур кыз чыкса, тагын бер зина кылып алам әле дигән фикер була икән, безнең тәүбәбез Алла сакласын име, кабул булмый, дөрес булмый. Һәм без үз өстебездә шундый зур йөк йөрткән булабыз. Һәм күрәм, бу 4нче шарт инде, бу төпле карар чыгарырга тиешбез без. Бүтән бу гөнаһка кайтмыйм дип, берни шиттә булырга тиеш түгел безнең бу гөнаһка кайтырга. Һәм 5нче, әгәр дә без кеше хакына кергән булсак, без шушы кеше хакын кайтарырга тиешбез. Мәсәлән, шушы берәр кешенең инде берәр нәрсәне урлаган булсак, без аны кайтарып бирергә тиешбез. Берәр кешене рәнҗеткән булсак, без инде ул кешедән барып гафу үтенергә тиешбез. Без туганлык җепләрен үзгән булсак, без ул туганнар белән дуслашырга, алар белән аралашуны дәвам итәргә тиешбез. Киресенчә инде тагын да шу туганлык җепләрен ныгытырга тиешбез. Һәм шуңа күрә, шушы 5 шарт үтәлгәндә генә безнең тәүбәбез кабул була инде. Шуңа күрә, гөнаһларыбызны һәрберебез үзебез белә, хисап кылып инде шушы гөнаһлардан без туктарга тиешбез. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә әмер итеп әйтә тәүбәгә килергә. Моңа инде дәлил килә. Нур сүрәсенең 31-нче аятында Аллаһ Тәгалә әмер итеп әйтә: "Ва тубу илаллаһи җами'ан әйюһал муъминуна ла'аллакум туфлихун". Эй мөэминнәр, барыгыз да Аллаһка тәүбәгә килегез ди. Һәм бәлки сез нишләрсез уңышка ирешерсез ди. Менә монда Аллаһ Тәгалә әмер итеп әйтә: "Эй мөэминнәр, эй иман китергән бәндәләр, кем Аллаһка ышана икән, шушы Аллаһның барлыгына, берлегенә, кыямәт көнен булачагына иман китерә икән, сез барыгыз да шушы иман китергән бәндәләр тәүбәгә килегез ди". Ягъни менә без санап киткән 5 шартны үтәп инде гөнаһларны калдырырга һәм инде аны эшләүдән туктарга тиеш, һәм төпле карар чыгарырга тиеш. Кеше хакларын бозган булса инде, ул кешенең гафу үтенергә тиеш, хакларын кайтарырга тиеш. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә тагын бер файда бирә: бәлки сез уңышка ирешерсез ди. Менә монда дөньяда һәм ахирәттә дә уңышка ирешүнең бер сире ята, ул тәүбә икән. Без бит яратабыз төрле видеолар карарга, китаплар укырга, как стать успешным дип. Анда бик каты сөйлиләр бит, ничек уңышка ирешергә, анда китаплар язалар, шулаймы, интернет тулган шундый видеолар белән инде төрле психологларның вәгазьләре дигәндә. Менә Аллаһ Тәгалә безгә илаһи китапта әйтә: уңышка ирешүнең бер сире ул гөнаһларны калдырып тәүбәгә килү ди. Һәм бу уңышка ирешү бу дөньяда да һәм инде ахирәттә дә. Мөэмин мусульманның ул төп уңышы ул күп акча эшләп кенә миллионер булу түгел әле. Ул инде күп бала табып анда коттеджларда, кыйммәтле машинада гына йөрү түгел, төп уңышы мусульманның, мөэмин мусульманның ул җәннәткә керү инде. Һәм менә бу бер төп сәбәп булып тора инде. Шушы уңышка ирешүнең ул тәүбә кылу. Тәүбә кылу
гөнаһлардан инде. Һәм Аллаһ Тәгалә тәүбә кылу белән инде ашыгырга куша. Бу сүзләремә инде дәлил булып Хәдис сүрәсенең 21-нче аяты тора. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Сабиқу иля мағфиратин мин раббикум ва джаннатин ардуха кa'ардис сама'i вал арди у'иддат лиллазина аману биллахи ва русулихи." Аллаһ Тәгалә нәрсәди? Раббыгыздан мәгъфирәткә һәм иңе күк белән җирнең иңе кебек булган җәннәткә ашыгыгыз ди. Аллаһ Тәгалә нәрсәди? Раббыгызның мәгъфирәтенә, ягъни шушы гафу ителүенә, ягъни тәүбәгә ди. Килүегезгә ди, ашыгыгыз ди. Һәм ди ул җәннәт ди Аллаһка һәм аның Рәсүленә иман китергән мөэмин кешеләр өчен генә әзерләнгән ди. Аллаһ Тәгалә монда әмер итә, беренче мәгъфирәткә, Аллаһның гафу ителүенә, шушы тәүбәгә ди, ашыгыгыз ди. Һәм шуның аша инде нәрсә ди? Җәннәткә керерсез ди. Җәннәтенә шулай ук ашыгырга куша. Һәм инде кемнәргә генә әзерләнгән ди? Аллаһка һәм аның Рәсүленә инде иман китергән ди бәндәләренә. Шуңа күрә кеше тәүбәгә килү, гөнаһны калдыру ул мөселман өчен инде һәр көн өчен дә фарыз булып тора. Һәр көн өчен дә без хаталандык икән, инде гөнаһ кылдык икән, без тәүбәгә килеп ул гөнаһны хатабызны аңлап, үкенеп калдырырга тиешбез, туктарга тиешбез. Әмма ләкин бигрәк тә шушындый мөбарәк ай җиткәндә без тәүбәләргә килеп гөнаһлардан арынырга тиешбез. Чөнки әгәр дә без шушы айдан анадан туган бала кебек инде чистарынып чыгасыбыз килә икән, гөнаһлардан инде арынып, biz tövbe kılara tişmiz. Çünkü tövbe kılmayışı günahlardan arınıp bulmay. Ramazan ayı bizni günahlarımızı kişire gafu ite kişkine günahlarını gına. Ama lakin zor günahlardan da şistarını asabız gafu itilesimiz kilse biz tövbeye kilirge tişmiz. Eğer de kişi tövbeye kilmeyken o vakitte əlvil anadan tuğan bala kebek şistarınmay. Hem şuna görə bu Allah Teala bəyləb etə, uğuşqa erişəsiniz kiləyən də indi bu tövbə qılу керек indi. Həm Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm də aytdı, Müslim jığıntında kilə тұрған indi, tağın da nağıta тұрған dəlil. Ya eyyuhan nas tubu ilallahi fe inni atubu fil yawmi ilayhi 100 marradi. Ey kişilər dey, Allah'a dey tövbə qılığız dey. Dürüstlükdə dey, min dey gününə dey 100 tapqır dey tövbə qılam dey. Yani gafu istiğfar qılam dey. Bu indi Peyğəmbər, haqq Peyğəmbər indi dünyada vaqtda o cennətə kirəsi bilgili bulğan kişi. Allah'ın yaratqan qılı. Ul da gününə 100 tapqır istiğfar gafu sürüm dey tövbə sürüm dey. Hələ ol ma'sumiyə, yani günah qıla almay тұрған kişi. Şuna qaramasdan da ol günah qılmasa da bərabər istiğfar gafu süreyim dey Allah Teala'nın. Tövbə qılayım dey. Həm sahabalar aytdı, məclislərdən turub gitkəndə də dey, Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm Rabbi ighfirli və tub aleyyə innaka ente tevvabul gafur dey aytdı. Ey Rabbim bir Allah gafu et məni dey. Tövbələrimni qəbul etdi. Sen de tövbələrini qəbul etüşü, gafu etüşü dey aytdı. Buna görəsizmi? Peyğəmbər də gününə 100 tapqır indi gafu etilgəş, istiğfar sırağaş. Tövbəyə kilgəş indi biz birinci şiratda Allah Teala'dan gafu sırab istiğfarlar qılıb tövbəyə kilirgə tiyişmiz. Bigərək də şuшы vaqtның bir mizgilini degенni, sezonni şunday fırsatni qo'ldan ışqındırmasqa kerak. Ne üçün degəndə? Çünki şuшы ayda bigərək də indi şeytanlar buğavlanğan vaqtda, nəfsis biz bilən qalğanda günahlardan arınu indi jеңелрәк. Әмма ләкин Ramazan ayına кергән шук biz indi şuшы үз nəfsimizni tərbiyələүдә эшләргә тиешбез. Хәзер үк инде бүгенге көндән үк инде biz günahlardan arına başlarга тиешбез инде. Һәм üçüncü мәсьәлә
булып тора инде. Ул нәфсебезне тәрбияләү һәм изге гамәлләр кылуга инде чыныктыру, күнектерү. Чөнки без теге Рамазаннан чыккач инде, бу Рамазанга хәтлек бит инде күп вакыт үтте, һәм инде нәфсебез инде бозылып китте диек. Һәм инде ялкаулана башлады, төрле гөнаһлар, төрле изгелекләр кылуда инде әзрәк гафиллеккә баттык. Куранны да инде шкафка алып куйдык анда, садакалар да бирми башлады. Һәм башка инде һәр кеше үзен инде белә, анализлый ала. Ләкин бу төп киң таралган инде гамәлләр. Һәм шуңа күрә дә менә өченче безнең инде әзерләнүебез булып тора. Өченче мәсьәлә диек инде, без үзебезне әзәзләп кенә, җайлап кына инде ияләштерергә тиеш без төрле изгелекләр кылу белән инде. Һәм шуңа да без менә яздырган идек инде, тараткан идек, Шәбан аенда ураза тотуның фазиләте турында. Бу хадис инде безнең Бухари җыентыгында килә. Айша анабыздан әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу инде иң күп итеп уразаны Шәбан аенда тота иде ди. Һәм галимнәр моның хикмәтен аңлаталар. Бу уразаның максатын бу Рамазан аена кергәнче нәфесне тәрбияләү һәм инде нәфесебезне күнектерү, чыныктыру шушы гыйбадәткә, изгелеккә. Кеше Шәбан аенда ураза тотмыйча, кисәк кенә Рамазан аенда ураза тота башлый икән, аның нәфесенә бу авыр. Беренче, икенче, өченче көннәрдә әле бу ниндидер ризасызлык та белдерергә мөмкин. Нәрсәгә кирәк инде мондый гыйбадәт дип, Алла сакласын, әйме? Әштурулар дип инде, нинди ризасызлык булырга мөмкин шундай. Алла сакласын мондый иманнан безне. Ләкин хикмәте шунда, әгәр дә без менә Шәбан аенда инде ураза тоттык икән һәм тотабыз әле, вакыт әзрәк бар безнең, без чыныгабыз, күнегәбез, нәфсебез ияләнә бара. Бу беренче инде ураза тотып, иң улуг гыйбадәтне инде без күнектергән булабыз һәм Рамазан аена инде кирип китү безгә җиңел генә була. Без инде хәп куркып тормыйбыз. Ничек итеп ураза тотарбыз, ничек итеп шушы озын көннәрдә ашамыйча, эчмичә торачакбыз дип, без аның турында уйламаячакбыз. Без тоттык, анда атнага 2 тапкырма, 3 тапкырма инде нәфсебез күнекте, ияләнде. Организмыбыз инде шушы күпмедер микъдарлы аш торудан, эчми торудан инде шулай ук ияләнде. Һәм безгә инде җиңелрәк була. Һәм бу ураза гына кагылмый, без бүтән изгелекләрдә дә инде җайлап кына инде әзәзләп кенә башларга тиеш без анда Кур'ан уку, иртә кичен зикрләр әйтү, гыйлем алу, әз генә булса да, әз күләмдә булса да инде садакалар бирү. Анда инде мохтаҗлар була икән, аларга ризык беләнме, анда эш беләнме инде ярдәм итү. Һәм башка шушындай инде изгелекләрне кылып без күнектергә тиешбез. Чөнки Рамазан аена кергәч безгә көн сайын, һәр даим инде көчебездән килгәнчә инде изгелекләр кылырга кирәк булачак. Чөнки бу вакытлыча сезон диек инде, без моны инде форсатны кулдан ычкындырмаска кирәк. Чөнки беләбез менә эшмәкәрләрнең, бизнесменнарның дигән, кайберәүләренең эшләре шундый вакытлыча, сезонный гына. Алар беләләр, шушы сезон җитә, шушы сезонга әзерләнергә кирәк, анда теге эш буенча инде кирәк-яракларын әзерләп куялар инде, анда эшчеләр җыеп куялар. Шушы сезон җитү белән бик каты эшли башлыйлар алар. Көне-төне һәм бик күп итеп инде акча эшләп калырга омтылалар инде. Булар ады дөнья мәсьәләсендә. Һәм без инде бигрәк тә шушы ахират мәсьәләсендә без беләбез, безгә менә шушындый хәзер инде сезон, вакыт килә, шушы уңышны җыеп ала торган. Һәм инде ул бүтән килмәскә дә мөмкин, моны без Аллаһ белә, безгә күпме гомер калган, һәм шуңа күрә безгә ахиратыбызга әзерләнер өчен шушы бер айны булдыра алганча форсатны кулдан ычкындырмыйча инде күп итеп изгелекләр кылып калырга кирәк. Ниннитер изгелек кыла алабыз? Беренчедә һичшиксез инде кимчелексез Аллаһ риза булган, кабул иткән уразалар тоту, күп итеп Кур'ан уку, күп итеп садака бирү,
анда уразага бәйле гыйлемнәр өйрәнү, туганлык җепләрен ныгыту, анда ифтарлар кылдыру, кеше ашату һәм башка инде изгелекләр кылу инде. Чөнки нинди генә изгелек кылма, без аның инде әҗер савабын күрәчәкбез. Тузан бер тәһәтлектә әҗер савап кылсагыз да, изгелек кылсагыз да, Аллаһ Тәгалә сез аның нәтиҗәсен инде күрәчәксез ди. Шуңа күрә, бүгенге көннән башлап инде аңлы кеше инде Шәгъбан ае башланды инде әзерләнә башлады ураза тотып инде без нәфсебезне әзерли башларга тиешбез инде. Һәм 4нче төп мәсьәлә, без шушы ураза хөкемнәрен, Рамазан ае хөкемнәрен өйрәнергә тиешбез. Монысы бигрәк тә катгый кагыла. Бу шулай ук шушы изге гамәлләр кылуга керә инде. Чөнки гыйлем алу, гыйлемдә, динебездә тәфәккух, аңлау булу, шушы аңларга омтылу, бу иң саваплы, иң изге гамәлләрнең берсе. Әмма ләкин моны 4нче мәсьәлә аерым ассызыклап әйтергә кирәк. Без өйрәнергә тиешбез шушы уразаның хөкемнәрен. Ягъни ураза турында без гыйлем алырга тиешбез инде. Ул булса, уразага Рамазан аена багышланган китаплар яки инде кыскача инде берәр буклетлар манда. Икенчесе инде ул уразага кагылышлы, Рамазан аена кагылышлы инде ваазлар, дәресләр, шушы видео мал, аудио форматта мал инде. Һәм инде өченчесе инде гыйлем әһелләреннән сорау инде хәзрәтләрдән анда шушы нәсихәтләр бирегез дип анда уразаны нәрсә боза, нәрсә бозмый, нәрсә эшләргә кирәк, нәрсә эшләргә кирәкми, шуларны сорап инде. Без шушы ураза турында, Рамазан ае турында гыйлем дәрәҗәсен арттырырга, күбәйтергә тиешбез. Һәм шуңа да инде без менә шушы дәресләребезне башларга булдык. Әзизләр инде тырышырбыз анда күпмедер микъдарда инде шушы Рамазан аеның уразага кагылышлы инде мәгълүматлар биреп барырга инде. Һәм Аллаһ Тәгалә аятларын, Пәйгамбәр саллаллаһу хәдисләрен инде булдыраланча, көчебездән килгәнчә инде галимнәрнең сүзләре белән аңлатып барырга инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тауфик хидаят бирсен. Иң беренче инде безгә шушы айга ирешеп, тулысынча камил Аллаһ Тәгалә риза булган һәм яраткан инде гыйбадәтләр кылып, анадан туган бала кебек чистарынып чыгырга язсын инде. Һәм ахыр чиктә инде моның нәтиҗәсен күреп, район ишекләреннән инде Фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Һәм тагын бер тапкыр Аллаһ Тәгаләдән сорыйм, һәм һәр барчабызга бу айга ирешергә насыйп әйләсен. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә шушы ай турында, шушы ураза турында инде гыйлемнәребезне арттырсын, динебездә дөрес аңлау бирсен, һәм безне инде адаштыра күрмәсен, төрле адашу юлларынан алып бара күрмәсен инде. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә безгә бигрәк тә шушы фитнәле заманнарда ныклык бирсен, иманыбызны арттырсын инде. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә кылган гөнаһларыбызны гафу итсен, кичерсен. Субханака ва бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.